Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Что написано? Я не верю. МЧС России. Молодцы, Ира. Все пожарные подчиняют оперативно подчинению. Янгын сөндүрүчеләр үзләренә алмаш әзерли. Безне бүген 3нче көн эшлибез. Безгә 16 сәгать бирелә. Бөгелмәдә яшь реставрацияләүчеләр көч сынаша. Бүгінгі күндә безнең Урсалардан киләләр, Әлмәттән киләләр, Мактамадан, Нәдер. Тойсуган мәктәбендә укучылар саны кисәк арткан. Бу һәм башка яңалыклар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәкбез. Татарстанда яңа коронавирус инфекциясе белән авыручылар саны кимүе күзәтелә. Без 47нче атнада ковид белән авыручыларның бераз кимүен күрәбез. Алдагы атналарда кимү тенденциясе саклана. Авыручылар саны алдагы атнадан 8%-ка кимрәк, диде Россия кулланучы хукукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина журналистлар белән узган матбугат конференциясында. Ул 2 атна элек авыручыларның 5%-ка кимегәнлеген искәртеп үтте. Коронавирусның омикрон штаммын юктырганда симптомнар дельта һәм башка төрләренә караганда күпкә тизрәк үсеш алырга мөмкин. Белгечләр фикеренчә, симптоматика күпкә тизрәк үсеш ала дигән мәгълүмат бар. Шулай ук омикрон штаммын юктырган пациентлар ис сизүне югалтуга һәм тәм туймауга зарарланмый диярлек. Авыру күпчелек очракта җиңел һәм уртача авыр формаларда уза. Төп симптомнар буларак хәлсезлек, баш авырту, температура, ютәл һәм аппетит кимүен атыйлар. Татарстанда коронавирус юктыруның 185 яңа очрагы теркәлгән. 10 декабрьгә Татарстанда 40229 COVID-19 очрагы теркәлгән. Бу вакыт эчендә 33505 кеше сәламәтләнгән. Шул исәптән 176-сы узган тәүлектә. 185 яңа очракның 3-се читтән кертелә, калганнары элемтә аркылы. 74 кеше хастаханәдә, 111 кеше өйдә дәвалана. Татарстанда барлыгы 2 735 кеше вакцинацияләнгән. Шуларның 1 855 123-е икенче прививка алган. Теләсә инде бәла казаны җиңүнең иң үтемле чарасы аны булдырмый калу. Шуңа күрә бүген вакцинацияның кирәклеге хакында һәр көн сөйлибез. Нәкъ менә шул нисбәттән башка оператив хезмәтләрдә чакыру көтеп тормастан үзе халыкка бара. Сүз янгын сөндерүчеләр хакында. Бүген алар иң нәни әлмәтләр белән очрашты. Түбән Мактаманың Тирәк балалар бакчасында 23нче янгын сөндерү части хезмәткәрләре сабыларга үз һөнәрләре турында сөйләделәр. Что написано? Я не верю. МЧС России. Молодцы, Ира. Россиядә беренче янгын сөндерүчеләр Мәскәү кенәзлегендә 1504 елда янгыннар ешайгач барлыкка килә. Шул чорда ачык ут белән куллану кагыйдәләре булдырыла башлый. Ә шәһәр халкына йортларны таштан төзи башларга боералар. Шуннан башлап әлеге һөнәр халык арасында хөрмәт казана торган профессиягә әйләнә дә инде. Бүген коткаручыларның вәкаләтләре тагын да киңрәк. Алар юл һәлакәте булган урыннарга да чыгарга тиеш, җитештерү сәнәгатендә эш барышында да кизү тора. Шулай ук балалар белән очрашуларга да килә. Нәниләрнең күп санлы сорауларына җавап биреп, уен формасында үзләренә алмаш та әзерли әле алар. Әлеге чара профилактик максатка ия булса да, шушы сабыйлар арасыннан киләчәктә янгын сөндерүчеләр үсеп чыкмас дип беркем дә әйтә алмый. Чөнки балаларның күзләрендә була кызыксыну. Әнә шул хакта сөйли. Янгын сөндерүче һөнәре дөньяда иң куркыныч саналган 10 профессияләрнең берсе. Шуңа күрә Чепчен янгын сөндерү автомобиленә утырып килгән Чепчен коткаручыларны Түбән Мактаманың 62нче бакчасы балалары зур кызыксыну белән дистәләгән сораулар белән каршы алды. Әлбәттә инде малайларына түгел, кызларны да иң башта гадәти булмаган техника борчый. Суны каян салалар, ничек ага, баскыч никадәр биеклеккә күтәрелә һәм башкалар. Biz үзебезнең балаларны үзебезнең дәресләрдә, уеннар аша шушы янгын сөндерүче хезмәте белән таныштырабыз. Һәм бездә һәрбер группада инде ясалган янгын сөндерү пычмагы һәм балалар рәхәтләнеп шушы пычмакларда уйныйлар, танышалар. Бүген инде бигрәк тә менә безнең балаларга кызык булды. Янгынга каршы профилактика чараларынан biz якын-тирә авылларда һәм шулай ук Мактама мәктәпләрендә, балалар бакчаларында төрле мероприятиялар үткәрәбез. Балаларга тәрбия сәгатьләрендә катнашабыз, шулай ук эвакуация мероприятияларында катнашабыз. Аннан соң дәресләргә чакыралар безне, ОБЖ дәресләренә, анда барып балаларга янгынга каршы көрәш чараларын бик берәмтекләп аңлатабыз.
Сөз оңайынан янгын сөндірүшілер хакында тагын берничә кызыклы факт. Бүген коткаручылар кия торган заманча форма билгеле бер вакыт дәвамында 1200 градуска кадәр температурага чыдый. Монда экипировкада йөрү җиңел түгел, чөнки аның авырлыгы 25-30 килограммга кадәр җитәргә мөмкин. Барлык илләрдә диярлек янгын сөндерүчеләргә биттә пирсинг, алка, шулай ук сакал яки купшы мыек йөртү тыелган. Булар барысы да куркынычсызлык техникасына бәйле. Янгын сөндергәндә кислород битләренең кулланылышына комачаулык итәргә, алка, пирсинг утта кайнарланып пешерергә мөмкин. Радифа Нугманова, Булат Усманов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда WorldSkills Russia һөнәри осталык буенча төбәк чемпионатының беренче этапларында җиңүчеләрне игълан иттеләр. Агачтан ясалган әсәрләрне реставрацияләү компетенциясе буенча ярышларда республиканың 5 шәһәреннән студентлар катнашты. Алар Түбән Кама, Баулы, Бөгелмә уку йортларында белем алучылар. Ярышлар Бөгелмә шәһәренең төзелеш техник көллиятендә узды. Иконаны төзәтүче реставратор зур осталыкка ия булырга тиеш. Аңардан эш тәҗрибәсе һәм уңай фикерле булган клиентлары булу да таләп ителә. Бу дәрәҗәгә ирешү өчен күп хезмәт куярга кирәк. Егет-кызлар шуңа да эшләренә бирелеп эшли. WorldSkills чемпионатында катнашучылар кулларына осталык паспортларын алачак. Безне бүген 3нче көн эшлибез. Безгә 16 сәгать бирелә барлыгы инде. Шул 16 сәгатьне без бүләбез. Birinci günü 6 saat, ikinci günü 6. Bugün indi soңгы 4 сәгатьтә без инде бүтән алдагы эшләгән эшләрне, теге менә ул бузым дефект дип әйтәм инде. Русча шуларны нитәбез инде без тикшерәбез, карыйбыз осталыгын, безнең участникларын ничек итеп ала стойтып эшлиләр. И бүген уже отделка не инде төс кертәбез инде башка шул лаклыйбыз и соңгы конечный соңгы ничек булырга тиеш безнең образец бар шул оригинал шуңа әйтеп инде без аны эшләргә битергә тиешбез. Бөгелмә төзелеш техник көллиятендә узган чемпионатта 5 студент катнаша. Алар агачтан ясалган әсәрләрне реставрацияләү компетенциясендә көч сынаша. Тырышабыз инде беренче урын алырга. Әмир ялгышмады. Бөгелмә төзелеш техник көллияте студенты агачтан ясалган әсәрләрне реставрацияләү компетенциясендә җиңүче. Ул региональ чемпионатның барлык 5 этабы нәтиҗәләре буенча Татарстан Республикасы җыелма командасына керәчәк. Команда дөнья дәрәҗәсендә узачак WorldSkills Россия милли чемпионаты финалында катнашачак. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Кеше булу өчен гыйлем белән күркәм холык кирәктер. Һәм дә буларны бер-берләреннән айыру дөрес булмас ди күренекле галим Ризаддин Фәхретдин. Кеше тәрбияләүне һәм камилләштерүне үзенең асыл максаты итеп санаган якташыбызның бу сүзләре һәр уку йортында девиз булырлык һәм янәшәбездә әлеге фикерне алга сөргән мәктәпләр булуы куандыра. Чираттагы материалыбыз Тайсуган авылы мәктәбеннән. Тайсуган авылы мәктәбенә кунакка килүебезнең сәбәбе 1 ел эчендә укучы балалар санының 2,5 тапкырга артуы. Авыл мәктәпләрендә бала саны җитмәгәнлектән башка уку йортлары белән кушылган дәвердә мондый күрсәткеч килешәсездер мактанырлыкта. Барысы да уку йорты директоры итеп Руслан Нургалиев билгеләнгәннән соң башлана. Татар милли көрәше буенча дөнья чемпионы булган районыбыз горурлыгын аңа кадәр биредә физкультура укытучысы була. Яңа урынга билгеләнгәч тә авыл һәм мәгариф идарәсе җитәкчеләре белән бергә үсеш планы төзиләр. Аның нигезендә биредә кванториум үзәгендә өстәмә дәресләр, инглиз теле буенча түгәрәкләр һәм көрәш секциясе булдырыла. Тирәк авыллардан теләге булганнарга йөртү өчен автобус билгеләнә һәм маршрут төзелә. Бүген көндә безнең Урсалладан киләләр, Әлмәттән киләләр, Мактамадан, Нәдер, Абдрахман, Тайсуган. Күп класс безнең 4нче класста менә 17 бала. 17 бала. Беренче класста 16 бала, иң күп 17, 16, менә шулай 12 класс, 10 кешелек класс балалар укучылар бар. Элегрәк җитмә торган укытучыларны башка мәктәпләрдән чакыра торган булсалар, быелдан ул сорауда хәл ителгән. Авыл мәктәбе укытучылар белән тулысынча комплектацияләнгән. Татарстанда полилингваль мәктәпләр әкренләп үсеш ала. Тайсуган авылында мәктәп полилингваль мәктәп саналмаса да, биредә татар һәм рус телләре белән беррәттән инглиз теле өйрәнүгә дә зур урын бирелгән. Һәм әлбәттә инде теләге булган һәр бала инглиз теленнән белемнәрен өстәмә түгәрәкләрдә ныгыта ала. Эльмира Жаббарова биредә 1 ел эшли. Казан федераль университетын тәмамлаган Әлмәт кызым бирегә чакыру буенча эшкә кайткан. Чыгарылыш сыйныфта укыганда шундый белгечлек сайлавына бер генә дә үкенми. Инглиз теле белән беррәттән ул төрек телендә укыта. Өстәмә түгәрәкләрендә дә 2 тел буенча да белем бирә ул.
есть разные, но в большинстве очень заинтересованы. Төрле балалар бар, шулай да күпчелектер өйрәнү яклы һәм алар барысы да дәрескә теләп йөри. Еш кына без инглиз теленнән фильмнар карыйбыз, алар тәрҗемәсез бирелә. То есть, чтобы субтитры только снизу были, то есть без перевода. Мобиль кванториум бирегә көндә диярлек килә. Өстәмә белем бирү педагоглары Тайсуган һәм якын тирә авыл балаларына төгәл фәннәрдән белемнәрен тирәнәйтергә ярдәм итә. Педагог Диләрә Халикова сүзләренчә, түгәрәкләр 7-11 һәм 12-18 яшьлекләр өчен оештырыла. Анда укучылар нано һәм нейрокванториум белән шөгыльләнә. Беренче инде безнең качество гыйлемне бирергә кирәк. Балага гыйлемне, тәрбияне, әдәпне бирергә. Моннан чыккан бала теге Тайсуганнан дип, менә шул безнең нинди зурурларга ирешкән менә Шуһат Фахражич Юлдашев үзебезнең Тайсуганныкы нинди гыйлемле, нинди дәрәҗәләргә ирешкәннәр, һәрбер бала да белем алып, гыйлем алып, тәҗрибәле булып, шу нидән мәктәптән шәп китеп, теге үзенең горурлык белән мин Тайсуган мәктәбендә укыган дип әйтерлек булсын шул. Үткәне данлы булган Тайсуганның киләчәге дә өметле күренә. Шулай булгач, бирегә әле без кабат әйләнеп кайтачакбыз. Рәдифә Нагмадова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Алуч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. А также у нас подпадает под уголовную ответственность дача и получение взятки, материальных ценностей, каких-либо преимуществ, льгот. Алдым бирдем суд скамьясына итә. Мәрхүм Василий Самойлов истәлегенә турнир ачылды. Әлмәтләрнең спортта җиңүләре өстәлде. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Татарстан савым сыерлары саны буенча Россиянең башка төбәкләре арасында беренче урынны алды. Бу хакта Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. Тәүлек сөт җитештерү күләме буенча субъектлар арасында 3734 тонна күләмендә республика шулай ук алда бара. Мөгезле эре терлек саны иң күбе Мамадыш, Әтнә, Балтач районнарында арткан. Әлмәт районында 2020 ел белән чагыштырганда быел мөгезле эре терлекнең 1184 башка кимүе күзәтелә. Шул исәптән сыерлар санында 357 башка. Бу башлыча ярыш хуҗалыгының терлекчелек эшчәнлеге туктатылуы һәм Токарликов исемендәге җәмгыятьтә лейкозлы булган малларның юкка чыгарылуы белән бәйле. Бу үрчем күрсәткечләренә дә тәэсир итми калмаган. Узган ел белән чагыштырганда 505 бузауга кимрәк туган. Әмма бер сыйра уртача савым арткан һәм узган ел белән чагыштырганда 132% тәшкил итә. Бүген хуҗалык җитәкчеләре каршында торган төп бурыч терлекләр өчен балансланган рацион төзү һәм маркировкалау турындагы закон кабул ителгәнчегә кадәр чиплаштыруны төгәлләү. Закон кабул ителгәч тә мал туарны анардан башка сату мөмкинлеге булмаячак. Үз вазифаларыннан шәхси капиталын арттыруны уйлап файдаланучы сәясәтчеләр, чиновниклар, медицина яки мәгариф өлкәсендә хезмәт күрсәтүчеләр була ала. Кемдер мошенниклыкка юл куя, яный, куркыта, законсыз рәвештә акча үзләштерә. Андыйларны бер сүз белән коррупционер диләр. Узган ел Әлмәт шәһәр судында нибары бер процесс кына каралган булса, 2019 елда 7 җинаять эше буенча карар кабул ителгән. Ә бу ел исә ел башыннан коррупцион юнәлештәге 9 эш каралган. Тулырак алдагы материалда. Борынгы заманнардан хакимият һәм коррупция җәмгыять үсеше һәм эволюциясе дәвамында кулга-кул тотынып барган. Дөрес, элек юлбашчыга мөрәҗәгать итүчегә яки хәрби хезмәткәргә ришвәтчелек норма буларак каралса, хәзер түрәләр рәсми рәвештә теркәлгән кремне ала. Откат дигән күренеш күләгәле икътисад өлкәсенә күчә. Кто-то на этим наживается, а кто-то пенсии получает по 8 тысяч еще. Всю жизнь работали. А как лучше их наказать? Как? Или рублем, или посадить. Одно из двух. Коррупция это плохо? Конечно, плохо. Почему? Ну, как коррупция есть коррупция. Плохо, наверное. Деньги, которые должны были идти на нужды населения, они оседают у кого-то в кармане. Гади сүзләр белән әйтсәк, коррупция ул хезмәт урынында үз вазифаларыннан шәхси максатларда файдалану, ришвәтчелеккә юл кую. Һәм бу җинаять кодексы кысаларында каралып хөкем ителә. А также у нас подпадает под уголовную ответственность дача и получение взятки, материальных ценностей. Шулай ук акчалата ришвәт бирү яки алу матди кыйммәтләр нинди дә булса башка мөлкәт вак ришвәтчелек алу да җинаять җаваплылыгына тартыла. Үз вазифасыннан файдаланып вазифаи затлар тарафыннан бюджет акчаларын урлау. Бу 159 маддәнең 3 һәм 4 өлеше. Булар шулай ук коррупция җинаятләренә кагыла. Третья часть 4 с использованием должностного положения относится также к коррупционным преступлениям.
Шулай ук вазифаи зот яки хезмәткәрләрнең үз керемнәре яки туганнарының керемнәре турында белә торып, ялган мәгълүматлар кертү дә җинаять буларак кабул ителә. Закон коррупциянең нәрсә икәнлегенә ачык төшенчә бирә. Ул төрле була, әмма аның асылы бер – җәмгыятьне таркату. Бу вак ришвәтчелектә вазифаи вәкаләтләрне арттыру да бюджет акчаларын урлауда булырга мөмкин. Кайбер очракта җинаять булмаган административ хокук бозуларга административ җаваплылык каралган. Аңа мисал өчен административ хокук бозулар турында Россия Федерациясе кодексыннан 19-28 маддәсе керә. Момент это статья 19.29 КОП РФ. Икенче булып административ хокук бозулар турында Россия Федерациясе кодексыннан 19-28 статья тора. Бу элек дәүләт яки муниципаль хезмәтне биләгән вазифаи затны эшкә алып, әлеге затның эш бирүчесе элекеге эш бирүчегә 10 көн дәвамында әлеге хезмәткәрнең эшкә алынуы турында хәбәр итмәгән очрак. В течение 10 дней о том, что данный работник принят на работу. Хокук саклаучыларның коррупцион башка социаль күренешләр кебек үк коллектив шөгыль булуын искәртә. Хөкем ителүчеләр эскәмиясендә дә, аннары рәшәткә артында да ришвәт алучы гына түгел, аны бирүче кеше дә булырга мөмкин. Әлбәттә, үзе дә полициягә мөрәҗәгать итмәгән очракта. Узган ел бар тик бер процесс кына каралган булса, быел Әлмәт шәһәр судында коррупцион юнәлештәге 9 эш каралган. Алсу Нуриева, Милена Валиева, Тимур Туманов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районына городкины ветераннар советының элекеге рәисе Василий Самойлов алып килә. 2 ел элек Нефтчеләр каласында беренче ярышлар уза. Ә бүген исә шәһәр паркында пенсионерлар Василий Самойлов истәлегенә уздырылучы турнирга җыелды. Анда районның ветераннар оешмаларыннан 15 команда катнашты. Калабыз паркында бүген иң актив пенсионерлар җыелды. Алар бала чактан уйнаган городки уенын уйнады. Барлыгы 15 команда катнашты. Һәрберсе 5 кешедән тора. Кемдер лапти уйнауга шата, кемдер боулинг белән уртаклыгын таба. Максат әз ыргыту белән күбрәк бәләкәй цилиндрны йыгу. 2 ел элек Фәрит Фәхимов беренче ярышларның хөкемдары булган. Ул шәһәрнең беренче чемпионы да. Он великий человек, он все понимает. Василий Иванович сөенер иде. Ул бөтен спортны тиешле дәрәҗәгә чыгарды. Илебездә бар, бездә генә ветераннар футболы бар. Футбол ветеранского в городе. 2 елга якын калабызның лаеклы елдагы актив пенсионерлары паркта шөгыльләнә. Уртача 30лап кеше йөри. Он, оказывается, был очень популярный. И у нас были мастера. Кайчандыр бик популяр иде. Безнең Советлар Союзы спорт мастерлары бар иде городки буенча. Ил чемпионнары булалар иде. Күпләр бу уенны кичкенәдән хәтерли. Вот эти городки, знаете, вот многие привыкли, помнят с детства. Рәйсә Вәлиева турнирга яңа кешердән килгән. Ул гомер буе спорт белән дус. Яшьтән үк волейбол, теннис белән шөгыльләнгән, чаңгыда йөргән. Бүгенге турнирда катнашуын Василий Ивановичның якты истәлегенә багышлый. 30 ударов, 18 фишек выбили. Турнир нәтиҗәләре буенча Буравик командасы 3нче урын алды. Таграс Энергосервис ветераннары 1нче урында. 3нче урын иясе Импульс клубы. 10 декабрь бөтен дөнья футбол көне. Калабызда әлеге спорт түрі популяр. Шул уңайдан 19 декабрь көне футбол буенча спорт мәктәбе манежында тантаналы чара яшь футболчыларны багышлау узачак. Анда Римера Алнас һәм физик культура, спорт һәм туризм идарәсе вәкилләре катнашачак. Яңа елдан соң үсмерләр һәм балалар арасында традицион кышкы чемпионат һәм беренчелек узачак. Чемпионатта югары һәм беренче лига коллективлары катнашачак. Әлмәттә Бушлай футбол буенча спорт мәктәбендә 7 яшьтән 18 яшькә кадәр шөгыльләнеп була. Биредә тулы цикл мәктәптә кебек. Бүген 800 бала шөгыльләнә. Шулай ук футбол буенча шәхси клублар да эшли. Бу Квадрат, Олимпия, Авангард, Лидер футбол клублары. 2 декабрьдән 4-сенә кадәр Яршалыда кикбоксинг буенча республика чемпионаты һәм беренче лига уза. Ярышларда 180 Татарстан спортчысы катнаша. Әлмәтне Олимпия резервы спорт мәктәбенең 30 кикбоксеры тәкъдим итә. Республика чемпионатында беренче урын Екатерина Матюшина, Илнур Габитов, Данис Дмитриев, Айнур Гайнетдиновта. Икенче урын иясе Султанбек Тимербаев. Беренчелектә мактаулы 3нче урын Камил Мулыгалиев, Атлас Шахиев һәм Илнар Әхмәтҗановта. Икенче урында Никита Симонов, Данила Шабалин, Виталий Булига, Алина Хабибрахманова, Рахман Мулыгалиев. Беренчелекнең җиңүчеләре Глеб Ежов, Манучехр Рахимов, Артем Москвичев, Никита Фадеев. 3 декабрьдән 5-сенә кадәр Казанда көрәш буенча ил чемпионаты уза. Безнең спортчы Радик Салахов 130 килограммга кадәр авырлык категориясендә Россия чемпионы була. Рафаэль Калимуллин 75 килограммга кадәр авырлык категориясендә икенче урынны яулый. 4 декабрьдән 5-сенә кадәр Ижевск шәһәрендә Кубок Золотого кольца турниры кысаларында йөзү буенча өлкә ярышлар уза. Стартта Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче Александра Тарасова катнаша. Ул аркада 50 метр һәм 100 метр йөзүдә җиңүче була. Ирекле стиль белән 50 метр йөзүдә көмеш, ә 100 метрда бронза призер була.
6 декабрдан 8-на кадәр Санкт-Петербургта карате буенча Бүтән Россия Надежда Россия ярышлары уза. Ул Европа беренчелегенә сайлап алу этабы булып тора. Безнең спортчы Камила Гарипова 14-15 яшьлек кызлар арасында 3нче урынны яулый. 7 декабрдан 10-сына кадәр Владимир шәһәрендә грек-рим көрәше буенча Европа беренчелегенең көмеш призеры Дмитрий Тимофеев истәлегенә традицион Бүтән Россия ярышлары уза. Анда 2007-2008 елгы үсмерләр катнаша. Ярыш илебезнең 40 регионыннан 350 көрәшчене җыя. Әлмәтне грек-рим стилендәге Олимпия резервы спорт мәктәбенең 7 көрәшчесе тәкъдим итә. Ралиф Галиев 51 кг авырлык категориясендә көмеш призер, ә Ярослав Кобин 44 кг авырлык категориясендә бронза призер була. Бүген Мәскәүдә Ирина Виннер Усманованың гимнастика сарайында чираттагы 43-нче Eagle FC турниры уза. Анда Әлмәтнең Ирбис клубында шөгыльләнүче Кунни Кунниев Виталий Косицын белән очраша. Кунни 2020 елдан чыгыш ясый. Соңгы поединогы апрельдә уза. Анда ул Сиевуш Ятимовны судьяларның бердәм карары белән җиңә. Аңа чаклы Әлмәтнең юбилейный спорт сараенда Татнефть компаниясе ярдәме белән Eagle FC 40-нчы турнир оештырылган иде. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.